Жаннарыма шифа булсын әле без укыган изге дулар. Гомерләрдә зая узмас әле, онытмас әгәр балалар. Дуа кылыйк әниләргә, дуа кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дуа кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Я Раббым, безнең газиз әти-әниләргә кылган дуаларыбыз ирешсен. Каберләрен нурдан кылып, урыннары оҗмакта, рухлары шат булсын. Дөньяларыбыз имин, тәнебез сәламәт, күңелләребез тыныч. Балаларыбыз исән-сау һәм бәхетле булсын. Амин.